Самара өлкәсе Камышлы авылы 10-нчы сыйныф укучысы Галиев Алмаз. Муса Җәлил турында бер истәлек, Әнвәр Давыдов сүзләре. Йөрәгемдә саклыйм бу тойгыны, бәлки шуңа бигрәк кыендыр. Мин 10 яшьлек бала вакытымда аның күкрәгенә сыендым. Малайга ни, курку, оялу юк, ул уйлардан әле таза баш. Никольскийдагы бер бүлмәгә керә идем мин көн аралаш. Малайга ул кызык булса җитә. Күп кирәкми аңа сихерләр. Муса абый миңа каршы утырып укый иде көлке шигырьләр. Мин шаркылдыйм, ләкин көлү нәрсә? Бераз көлдең, чыктың, оныттың. Юк, башка бер аерым матурлыгын саклап яшим мин бу минутның. Кинәт әйткән җитди сүзеңнәнме? Әллә күзенең якты нурыннан? Тыйдым шунда. Ышанычлы кеше җитәкләде мине кулымнан. Үтә алам дидем аңа тотынып. Яланаяк, каты юллардан, таңда салкын чыклы болыннардан, төнлә шаулап торган урманнан. Зур йөрәкнең тибеше, якын сулыш, бер киртә юк безнең арада. Олы кешене шулай якын тою, ни кадәрле кыйммәт балага. Еллар суытмаслык ышаныч белән аның күкрәгенә сыендым. Йөрәгемдә саклыйм бу тойгыны, бәлки шуңа бигрәк кыендыр.